Boyunca Oktanış'ta tüplep maddi texnik bazısı bulan texnoloji texnikum direktörü Landış Devlet Kızı Şemsunova'a sözünü birisi kile bizden her yılına hüner soylау bağlarını okutu birinci türlü yönelişte bilgiçliklere zürlüğü hem onların yukarı oku yurtlarına bilimlerin devam ettiği için kabul etüde birden işlerini alıp barı boyunca tanıştırу için sözünü berip gideriz Landış Devleti'nden sizge. Hayırlı gün. İslamsız bir seyretip gittiniz. Oktanış Texnoloji Teknikumi soңғы yıllarda material teknik bazısını nığıtıp, studentlarga, okuşlarga nıqlı bilim, hüner özleştirden nıqlı bilim bürü mümkünlikleri tuduruldu. Hem bugün günde bizim teknikum resurs üzeri statusunda yürüttü. 20-21 oku yıllarına indi biz 9. klas bazısında okuşlarını kabul ettiğimiz, jide profesiya, hüner boyunca yani biz kabul ettiğimiz traktorçı, maşinist, Ağıl hocalı maşina remontlauçu ham kileuçu, ağıl hocalı elektrlaştırу ham avtomatlaştırу, жаңа топлану продукцияның технологиясы, бухгалтерлар, кондитерлар жиябыз, һәм яңалык инде бу елгысы елдан без ветеринарлар әзерләй башлыйбыз инде, безнең яңалык булып тора, һәм инде алда әйтеп китерәм, безнең яңа профессияларны үзләштерү буенча да эш алып барабыз. Нинди мөмкинлекләр тудырылган сырнау профессия, үз профессиясын алган вакытта bu тракторчы машинистлар һәм техник механиклар үзләренең һөнәрләрен үзләштереп калганнарында йөк машинасы йөртү таныклыклары, тракторның барлык категория таныкларында алалар инде. Шулай ук инде техник механиклар безнең җиңел йөртү машинаның таныклыклары алалар. Һәм инде менә без яңалык итеп керттек, менә ветеринарларны без үзебез техникум түләп укытачак инде. Шулай ук җиңел машина йөртү таныклыгына да. Hem bizde indi oshxona var, bitemni oshatalar, ishtaqur oshatu bizden qaralgan. Şulay tulay turak var, tulay turakta yaşo boşqa bizden näselәр кирәксен безнең техникумга килеп керер өчен инде. Беренчедән инде сайтка куелган безнең нинди таләпләр куелганы, аны сайттан кирип карап була. Бүгенге сөйләшүдән инде аңлашылып бетмәсә дә, кирип кабат кирип карасы килгән кешеләргә дә инде birinçiden inде гариза кирәк. Гаризаны без дистанцион алмыйбыз, кабул итәбез техникум кысаларында. Гариза, фотоочка, 4 аттестатның оригиналы кирәк була, паспорт копиясы, характеристика һәм досмотр. Наша документларны җыеп, без инде үзебезнең техникумда сезне көтеп калабыз. Стипендиялар турында да әйтеп китәргә кирәк. Безнең яхшы укыган, 4-5-легә укыган укучыларга стипендия каралган, һәм инде авыр хәлдә булган гаилә хәле белән Оларға да сол стипендиялар біздің қоралған. Бегіз рахмат Landış Devleti'нде сұраулар бар ма біздің сөйлеушілерге? Біздің тағын етіп кетерген менің аграрный білән елден айтып кетіңіз әлі. Тағын менә біздің студентлар үшін зор мүмкінлік болып тұра ол. Бүгінгі күнде оқушылар енді мәктәп балалары егі бітіріп юғары оқу йортларына кірәләр. Біздің шушы аграр университеті белән һәм ветеринар академия белән килешү төзелгән. Ягъни Bizim перекрестный программалар, аларның birinci курста укый торган программалары без инде техникум кысаларында бирәбез аларга, һәм инде аларга мөмкинлек тудырылган яхшы укыган чиракта, тестирование экзаменнарын биргән чиракта алар инде 3 курска килеп керә алалар. Узган ел мәсәлән безнең 8 студент укырга керде. Быелгы елда безнең 10 студент үзенең көчен сынады. Аграр университетында март аенда килеп Пандемия башланганчы килеп инде безнең кемнәрне шушы уку йортына керергә тели, шулардан инде тестирование алды, экзамен алды, безнең 10 студент керде. Һәм бүген көндә алар уңышлы гына чыгыш ясадылар дип Аграр университетыннан инде безгә хәбәр бирделәр. Без бу балаларның документларын бүген көндә почта аша җибәрдек. Менә безнең быел 10 бала укырга керде булып тора. Менә ветеринарияны укуны быелдан башлыйбыз дидек. Димәк, бу балаларда бу килешү нигезендә андагы академияга, ветеринар академияга керә алалар яхшы укыган очракта. Һәм дәүләтнең шундый мөмкинлекләре бар бүгенге көндә. Менә безгә укырга кергән балалар оешма белән договор төзи алалар икән инде. Бу инде Татарстан Республикасының Министрлар Кабинетының приказы нигезендә, постановление нигезендә каралган. Бу балаларга стипендия, бу оешма балага стипендия түләп тора 6000 күләмендә. Ой сайын түләнелә, 10 ай буена түләнелә, елына 60 мең. Һәм яңадан уку елы биткәннән соң
шушы дәүләт бу акчаның яртысын кайтара бу оешмага. Һәм инде тагын бер зур мөмкинлек бар. Безнең шулай ук техникумны бетереп, уку бетереп, авыл хуҗалыгы өлкәсенә эшкә кайта икән, аларга единовременный пособие түләнелә 150 мең күләмендә. Менә узган ел безнең уку бетергән студентыбыз килешү төзеп инде менә шу 150 меңне алды. Һәм инде быелгысылар да менә кем кайтабыз, без тәкъдим итәбез. Бездән документларны алып инде авыл хуҗалыгы идарәсенә мөрәҗәгать итеп, менә шу дәүләтнең поддержкасын 150 мең күләмдә поддержкасын кулланса бик яхшы булыр иде инде.